بذكر الله ترتاح القلوب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Ғымыр бойы әнеден ұялып жире едім. Әнеде бір көзі жоқ еді. Шул сәбәпле ямсыз итеп күренәдер ул. Без фақирлектә яшәдек. Әтием истә түгел иде. Кем әни кебек бер күзле кешегә яхшы эш бирсен. Мине әнием матур итеп киенәдер. Шул рәвештә башка укучылардан аерылмыйдыр. Ләкин әнием башка әниләр белән чагыштырганда, тегеләр матур итеп күренсәләр, киемнәре дә матур булса, әнием ямсыз фақир итеп күренә иде. Булдыра алганчы иптәшләремнән әниемне качыра идем. Тырышадыр күрсәтмәскә. Бер көнне ул имеш мине сагынып килде. Мәктәпкә килде. Бөтен кеше алдында яныма килде. Мин җир астына төшеп китердәй булдым. Булдыра алганчы, кая күрәм шунда йөгерергә тырыштым. Икенче көнне бөтен мәктәп әни турында сөйли иде. Бәлкем ул миңа күренгән дә, ишетелгәндер дә. Ләкин әниемне күрә алмаслык дәрәҗәдә булдым. Син миндә булмаса идең, яхшырак булыр иде. Үлсән яхшырак булыр иде дип кычкырдым әниемә. Әни эндәшмәде. Әнидән китергә дигән теләк уянды. Нәрсә ул миңа бирә ала иде? Мин мәктәптә яхшы укырга тырыштым. Аннан баш шәһәргә күчтем. Эшли башладым, өйләндем, өем булды. Балалар туды. Тормышта бөтенесе әйбәт иде. Үзем булдырдым дип горурланып йөрдем. Әнине искә дә төшермәдем. Ләкин бер көнне ул баш шәһәргә килеп, безнең өебезгә килде. Балалар бу аларның дәвани икәнлеген белмәделәр һәм аның өстендә көлә башладылар. Чөнки әним ямсыз иде. Күптәнге үпкә кубарып чыкты миндә. Янәдән ул. Хәзер инде хатыным һәм балалар алдында мине түбәнсетәсе килә. Нәрсә сиңа кирәк? Балаларымны куркытасың киләме дип ишектән чыгара башладым. Әни бер сүз дә әйтмәде. Бер ничә ел узды, эшемдә яхшы нәтиҗәләр булды. Мәктәптән тәмамлаучы җыелышына чакыру килгәч, школдан мәктәптән барырга булдым. Очрашу яхшы узды. Китер алдыннан шәһәр буенча, аның урамнары буенча беразна йөреп чыгым дигән идем. Үзем дә аңламыйча, ничектер элекке өем янында килеп чыктым. Күршеләр мине таныдылар. Әниең үлде. Һәм анардан хат бирделәр. Баштан укыйсы килми иде. Ләкин ачтым.
Исәнме, улым? Бөтенесе өчен гафу ит. Сине бала чагында бәхетле итә алмаган өчен гафу ит. Миннән уялырга туры килгән өчен гафу ит. Сорамыйча синең иңә килгән өчен гафу ит. Синдә матур балаларың, аларны куркытасы килмидер. Сиңа бик ошаганнар, сакла аларны. Синең исендә түгел иде. Ләкин син кечкенә булганда синең белән бер бәла каза килеп чыкты. Син уйнаганда егылып җибәрдең, күзең белән бәрелдең. Күзеңне югалттың. Күзсез калдың. Мин сиңа үземнең күземне бирдем. Башка нәрсә белән сиңа ярдәм итә алмадым. Син үзең тырышып, Аллаһ ярдәм белән төзедең тормышыңны. Мин сине ярата идем. Синең яхшы нәтиҗәләренә шатланып яшәдем һәм бәхетле булдым. Синең әниең. Кардәшләрем, әгәр дә әниләребез исән, җәннәт аларның аяклары астында. Әгәр дә әниләребез, әтиләребез вафат икән, без әле игелек алар өчен кыла алабыз. Беренче, алар өчен дуа кылып, икенче, кардәшләрем аларның туганнары белән, иптәшләре белән элемтәне тотып, һәм әлбәттә аларга биргән вәгъдәне үтәп. Һәм моннан тыш, кардәшләрем, аларның исемнәреннән изгелек кыла алабыз. Әгәр дә үзебез исеменнән хаҗ кылынган микән, алар исеменнән кыла алабыз. Әгәр дә үзебез исеменнән бәрән суйылган икән, үзебез дә алар өчен шулай суя алабыз. Һәрбер олы яшьтәге әни-әтиләр, кешеләр, алар кемнеңдер әни-әтисе. Алар кемнеңдер әни-әтисе. Шуңа күрә алар белән муамәлә төзегендә онытмаска кирәк. Менә бу кеше кемнеңдер әнисе, кемнеңдер әтисе. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларына мураҗаат иткәндә, әни-әтиләрегезне ләгънәт кылмагыз дигән киңәш бирә. Шул вакытта сахабалар аптырадылар, ничек инде әни-әтине ләгънәт кылырга? Ул шулай килеп чыгарга мөмкин. Башка кешенең әни-әтисен ләгънәт кылырсың, әтеге сиңа каршы син әни-әтине ләгънәт кылган булыр. Һәм бу килеп чыгыр син ләгънәт кылган шикелле. Шуңа күрә башка кешеләрне күргәч онытмаска кирәк, бу кемнеңдер әни-әтисе. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля безне өйрәтә. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәтә олы кешеләрне хөрмәтләргә. Сүз белән, гамәл белән, бәлки итагать белән. Ләкин әгәр дә ул аларның теләкләрендә, әмерләрендә Аллаһ дигән нәрсә булмаса гына, харам нәрсә булмаса. Бу бер яктан, кардәшләрем. Икенче яктан, бер вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар белән сөйләшеп бер очрашуга бара иде. Шул очрашуга соңга калып килә. Соңра сахабалар сорыйлар, ни өчен соңга калдың, я Расулаллаһ? Мин дә очрашуга барганда бер кичкенә
bizning qardoshimizni uchratdim. Shipshig'i o'lgan edi. Shul bola bilan birga shipshiqni olib, ko'mib, birga onun bilan birozna ko'ngilsizlanib o'tirdik. Anlara sizning yonına ketdim. Bu kichkina bolani Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam kichkina qardoshimiz deb ataydi. Ya'ni dinimizda bir yoqdan ullarga hurmat, ikkinchi yoqdan shulayaq yoshlarimizga, bolalarimizga marhamatlik. Barlik ketmanan deb aytirga bizning haqqimiz yo'q. Chunki ul bolaning bizning uchun kichkina etib ko'rina, lekin ul vaqtda ul bolaning o zo'r problemasi, bu zo'r voqea. Zo'r bala, shunga ko'ra ul vaqtda onlarga yordam etishga kerak. Shuning bilan biz uni o'zimizga da Allohga qarata yolvorib olamiz. Shunlarga dinimiz iradi. Shunga ko'ra Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam shunda bir hadis bizga ma'lumot beradi. Ulug'larni hurmatlamagan, kishilarga marhamatli bo'lmagan bizdan tug'ildi. Buxoriyda kelar bu hadis. Shunga Alloh subhanahu va taolo har birimizga nasib etsaydi, ulug' kishilarni hurmatlab, yoshlarimizga zo'r marhamatli ko'rsatirga. Ham albatta ulug' kishilar tunashishganda birinchi aniyatchilarimiz onlari boshqalarga da Alloh taolo gil, egilikli so'z, matur so'z aytib, esa ularning bala turunda bo'lgan ma'lumotlarini tinglab, Alloh taolo har birimizga da yuraklarimizga zo'r marhamatlik solsaydi qardoshlarim. Subhanaka Allohumma bihamdik, la ilaha illa ant, vallohu samiu. لا إله إلا الله العظيم الحليم